1990-96 yıllarda 20-нче буат адагында башкорт әдәбияты тарихының 6 томлык академик басмаһы дөнья күргән. Бүген китапханаларда гына калган был фундаменталь хезмәт башкорт әдәбиятын өйрәнүче студентлар өчен төпле сыганак, таяныс булып тора. Халкыбызның 1000 еллык әдәби мирасына байкау яһаган 6 томлык әдәбият тарихын язган галимнәребез кем һуң? Дөньяга башкорт әдәбиятының 1000 еллык панорамаһын тудырган был бөек күренеш ни өчен җәмәгатьчелек тарафынан игътибарга алынмаган? Әдәбиятчеләрдән башка халык ошондай монументаль йыентык, мәшһүр хезмәт барлыгын беләме икән? Башкорт әдәбияты тарихын язу мәсьәләсе 70-нче елларның башында ук туды. Әлбәттә, ул фондты без барыһында карап сыгалдык дигәндә күп түгел. Күбеһен әле ул асыкланмаган көенчә яткан кулъязмалар бар. Аларда әллә нидер табыштар булуы бик мөмкин. 6 том ул ысынлап та бу атка бер генә эшленә торган каһарман эш ул. Оның башлап берү эшләр буны Гайса Батыргаевич Хөсәйнов һәм буны институт тел, әдәбият, тарих институтының әдәбият бүлеге галимдары, университет галимдары белән бергәләп гаҗәп эш бул. Һәм әгәр дә ул китаптарга ингән йөкмәткене карап сыкһаң, тагы ла хокланмай, горурланмай мөмкин түгел. Борынгы әдәбият төрки халыктарның уртак әдәби мирасы дип кабул ителгән. Урта Азия, Казакстан, Идел буенда һәм Башкортстанда киң таралган әдәбият һәр халыкка хезмәт иткән. Уга башкортлар да үз өлешен индергән. Артабан һәр халык үз милли юсыгын эзләй, үз милли әдәби телен ныгыта, милли әдәбиятын иҗат итә. Милләт булып формалашканга тиклемге әдәби тел бар. Һәм милләт булып формалашкандан һуңгы әдәби тел бар. Уның милли әдәби тел дип атала. Милли әдәби телгә тиклем әле озак тарихи вакыттар буе иске әдәби тел файдаланып килә. Башкорт әдәби теленең дә үзенчәлеге шундай. Иң борынгы дәверләрдән алып, әйтәйек, бына 7-нче буаттан алып, архон язмаларынан алып, 15-нче буаттың адактарына тиклемгә кумарткылар, гадәт нигездә улар уртак. Бөтә төрки халыклары өчен уртак. Инде шул вакыттан 15-нче буаттардан башлап һәр төрки халкының үзенең әдәбияты башлана. Башкортларның үзенең әдәбияты, уның иң беренче кумарткыларның бере һуңга хартай битендә, һәм артабан бүтән кумарткылар килә. Шулай итеп, бүтән халыктарда ла шундай бүленеш булган. Буна уга тиклемгә кумарткылар инде ул уртак хазина. 11-нче, 12-нче буаттарда, мәсәлән, 13-нче буаттагы Йосиф кыйссаһы бүтән төрки халыкларының уртак кумарткыһы. 14-нче буат дастандары шулай ук уртак кумарткы. Буна бу кумарткылар дөньяла ни бары берәр генә урында хаклана. Әйтәйек, Нидән Кутуптың Хөсрәү һәм Ширин әсәре Париждың милли китапханаһында хаклана. Шуның Харизмидің Мөхәббәтнамәһе Британияның музейында хаклана. Ул ике вариантта, икеһе дә Британия музейында. Шуның Сәйф Сарайдың Гөлстан Биттүрки әсәре Голландиялы Лейден университетында. Әллә улар хакланалар, әллә берәр генә даналы яталар. Менә шуларны иң алда шул даналардан алырга кирәк. Улар битендә гарәп графикаһында шуларны күбәйтеп дип әйтәйгәндә өйрәнергә кирәк. Безнең графикага әйләндереп өйрәнергә кирәк. Шуннан һуң гына инде уны художник кыйммәтен баһалау өчен эшләй башларга кирәк. Шул процесс бара иде. Ләкин уны мин бер үзем башламадым. Буат башында ук бу кумарткалар тәүдә Европа галимдары тарафынан, шуны адактан әйтәйек, безнең 20-нче буаттың урталарында, 2-нче яртыһында төрки телле галимдар тарафынан игътибар ителә башланган һәм әдәбият тарихтары языла башлаган битендә. Ләкин әле безнең әдәбият тарихы языла башлаган вакытта улар билдәле, бик үк билдәле түгелдәр иде. Бу текстларны төрле китапханалардан эзләтеп, таптырып, тәүдә текстларын алдырып, өйрәнеп, шулай кына адактан инде кыйммәтен баһаларга туры килде. Каяктан кызыклы улар. Ана шул дүйім төрки әдәбиятының улар кимәлендә билдәле. Икенче яктан башкорт әдәбиятына мөнәсәбәтле. Башкорт худ сәнгатенә мөнәсәбәтле. Менә бу кумарткаларның өсәвендә лә әйтәйек, башкорт авыл тел әдәбиятына һәм башкорт язма кумарткаларына уртак булган байтак кына халаттарды таба алабыз. Улар бик кызыклы, әгәр дә эзләй башлаһаң. Шуның инде тагын шуларның 4-нчеһе, буна мин әйтмәнем. Һәр береһе тиерлек укылган бит инде. Башкортстан yerinde укылганлар. Заманда хәзерге вакытта берәр генә дана хакланһа ла, ул вакытта башкортлар бу кумарткаларны белгәннәр, укыганнар.
Қайдан раслай алабыз? Мына шулардың дүртенсеһе Хисам Хатиптің Жүмжүмә Султан деген әтәре 2 экземпляр біздің экспедициялар вақытында Башқұртстан жерінде табылды. Бірі Әбиел районында, бірі Туймазы районында бетінде. Бірі 77-ші елда, бірі 2-ші елда. Мына шул 4 құмартқының, олар 4-і бір типта, дүйім түркі құмартқылары, шулардың Башқұртстан жерінде біреуінің 2 дана табылуы, олардың бүтәһеле біздің ерлікте оқылған, таратылған, біздің оқымышлы кішілерді оларды білген деген сөз. 18-ші буатта Салауат Юлаев ижады. Бұнда енді миллилікте ешкіне әлі инқар етіп болмай. 19-ші буатта Үмітбаев ижады. Бұл бетінде ысындан башқұрт әдебиеті бір кімді мұны инқар ете алмай. 20-ші буат башына келіп еткеш Сафуан Яқшоғылов ижады. Мен өзім яқшы білем, çünkü оның шиғырдарын жиып, айырым китап етіп шығару бәхетті тезетіп етейін менде. Оның ауылында ла, бұл бірінші тапқыр боларға тұры келді. Ол бетінде саф башқұрт язушысы, башқұрт халқының язмышын шул тиклем қойғыртып ижат еткен, башқұрт хәлдері деген китап шығарған заманында. Шуға көре революция тиклем башқұрт әдебиеті болманы деп әйту, ол ниндейдір шул революция, октябрь революцияның әһәмиятен шул сақлы қабартып күрһәтер үсінге шығарылған бір саяси лозунг деп әйтейік, бір саяси раслау иде. Бұны башқұрт әдебиетіне ситләшіп, қырғыз әдебиетіне келейгәді. Ұзақ елдар бойы қырғыз әдебиеті 1924 елдің 7 ноябрінде туды деп язалар енді. Ол әдем балағы міне енді әдебиет міне бірден біргіне күнді туып отырған. Башқұрт әдебиетінде шулай деп язылар бетіне. Бұны текшіре башлағаш 2 том революция теклемге әдебиет. 1906 елда Бабиш Үфіләгі тұрмыш газетіне өзінің күтем деген шығырын нәқ башқұртса, башқұрт әдебиет тілінде язып алып келе. Ол бит білдәлі әдебиет тарихында. 17-ші елда башқұрттар ұшы өздерінің милли әдебиет тіл нормаларын қоллана башлайдар. Коммунистик идеологияның үстінлігін негізлер үшін ил тұрмышындағы көп ыңғай көрініштер Октябрь революциясы еңеуі менен бәйленді. Шулардың бірігі башқа көп халықтар менен бірге башқұрт халқының да язма әдәби тілін Бүйік Октябрь бүләге деп қарау. Бұл коммунистик қараш башқұрттарды революцияға сақлы томаннадан итеп күрету яғында болды. Йөрлеген мәдрәсә һәм мәсеттәр итәпкә алынманы. Башқұрт язма әдәби телен рәсми теркәүҙе тиҙләтеүҙе иҫәпкә алмағанда, революцияның ярҙамына ҡарағанда зыяны күберәк булғаны хәҙер асыҡ. Беренсе, икенсе томдар безнең әҙәбиәт тарихының нигеҙ ташы тип әйтәм. Заманалар, идеология үҙгәргәс, күпмелер кимәлдә мына 3-нче томға ҡарата, 20-30 йылдар әҙәбиәтенә ҡарата безнең ҡараштарҙа үҙгәреп ҡуйҙы бит инде. Ләкин боронғо осорға ҡарата, урта быуаттар осорына 19-нче, 12-нче быуаттар, 20-нче быуат башына ҡараған әҙәбиәткә ҡарата безнең ҡараштар үҙгәрмәне. Улар нисек бар шулай ҡабул ителде һәм безнең ғалимдар мына был осор әҙәбиәтен бик объектив һәм дөрөҫ бағалағандар икән. Мына шундай уйға килдек инде. Үзгәрһәлә революция тиклем әдәбиәткә ҡараш яҡшы яҡҡа үҙгәрҙе. Мына беҙ суфыйсылыҡты яңып ҡараштан аңлата башладыҡ. Элек беҙ әле кире ҡағып килдек. Әле асыҡланды суфыйсылыҡ әҙәбиәтенең беҙҙең әҙәбиәттең тарихында бик ҙур урыны бар икән. Бер китап эсендә әллә нисә төрлө жанр була. Анда әдәбиәтләр була, анда философия була, анда дингә ҡағылышлы әйберләр дә була, фольклор яҙмалары ла була. Асылда теге бер генә темалы, бер генә бөтөн китаплар сағыштырмаса аҙыраҡ. Элек ана шул ниндәйҙер диван тип йөрөткәндәр, алар бер йыйынтыҡты тәшкил иткәндәр. Менә был китапларда шул рухтараҡ. Шуның өсөн иң башта беҙ аның ниндәй исемен беләбеҙ, аның эсендә нисә төрлө әҫәр бар, шуларҙы асыҡлап сығабыҙ. Теле ниндәй, әйтәйек, берһе боронғо төрки тел, икенсе ғәрәп телендә яҙылған, өсөнсөһө фарсы телендә лә яҙылған булып сыға.
шуларны да ачыкларга туры килә. Ягъни, менә шулар нигезендә әле без китапка кыскасы гына тасвирлама бирәбез. Ул осырда Тарих тел һәм әдәбият институтында ул әдәбият бүлеге иң көчле, иң дәррәү эшләүсе, иң ышанычлы дип әйтәйемме, иң үсешкән бүлектәрнең бере ине. Онда эшләне Гылимдар Рамазанов, онда эшләне Ким Әхмәтьянов, Әнүр Вахитов, Суфиян Сафуанов, Вафа Әхмәдиев. Оларга итәрәк шул Яшбун, Гыният Кунафин, Мирас Иделбаев, Илдус Буляков, мин дә шунда эшләү вакытына ирештем заманында. Менә ошо 6 томлык тарихты язусы төп көс менә ошолар булды. Өр-яңынан карап сыгу ихтыяжы бар. Чөнки онда әлеге тарих язылган мәлдә өйрәнүгә лаеклы түгел дип исәпләнгән бик күп әсәрләр хәзер кайтарылды халыкка. Бик күп әсәрләр. Тотыш авторлар кайтарылды. Булган тиклемелә өр-яңы күлектән сыгып, яңынан баһалана башланы. Айрым мәкаләләр, айрым китаптар инде бар. Ниндидер дәрәҗәлә менә шу калган 4 том тарихты өр-яңынан карап сыгуга әзерлек эше бара. Безнең әдәбияттың геройлары ничек булырга тиешлек турында Имай Насыйри булай дип язган. Безгә ат уйнатып, кылыч булгап, күкрәгенә кызыл тасма тагып, юдин иште түпәләгән башкорт егетләренең хикәяһе кирәк. Безгә Варшаваның капка төбендә ыштыгын алга һузып әмер көткән, Төркстанның кум сахараларын гизгән батырлар хикәяһе кирәк. Дип яза. Теге кешенең biz bugün bulha әйтәбез кешенең иске дөньяһын ачарга кирәк, кешенең ынтылышларын бирергә кирәк. Менә Имай Насыйри шулай дип язган, һәм без шуны мактап, менә Имай Насыйри шундай герой таләп итте дип тагыла истәп язып куябыз бит инде. Чөнки без әле 30 еллар иҗатын тикшергән вакытта ул усырдагы әсәрләр үзләре социологизм менән бик нык авырыйлар иде. Һәм ана шул социологизмды без бәлки бөтенләй йөреп чыга алмаганбыздыр. Без күбрәк әсәрләрнең идея юнәлешенә Hükümetgehine nagarak iktibar ettik. Eğer de gelecektə şu tomlar üstüne yanından da işlevçiler bulha, işlehek художество үзенчәлекләренә, образларның бирелү үзенчәлегенә, кешенең иске дөньяһын язучылар ничә кирәк аса, менә шуга ныграк игътибар итәр идек. Башкорт әдәбиятының энциклопедик өлгеләрен укып өйрәнеп, югары белемле бөтә белгечләребез, юристлар, тарихчылар, китапханасылар, социологтар, экономистлар, психологтар үзләренә бик файдалы һәм фәһемле белешмәләр табала. Барыһының да руссага тәрҗемәһе булһа, уны бөтен белгечләр дә кинәнеп куллана алырдар үзләренең эшләрендә. Менә бирәктә хукук, менә мин шуга игътибар иттем, инде кайгына алып карак та кайгына әсәрдә улар барлык хукук күзлектән. Менә шул без суфи шагыйрь дип Һибәтулла Салихов да әйтәбез. Уның менә шу мәҗмәгъл әдәб дигән әсәрендә, теге әдәбкә өйрәтә торган уланда ничек хукук системаһының теге башкортларны яфалау турында бик күп мисаллар китереп китә бит. Еллар буена эшләр каралмай, еллар буена бер гаепкә ябылып куела. Түрәләр ничек итеп, менә шулар ришвәтчеләр ничек итеп халыктан халыкка ада сектергәннәр. Барында шул шигырь менән язып теркәп куйган бит. Бу бит безнең хукук тарихы. Уны ничек суфи шагыйрьдән иҗат итеп әйтергә була, әгәр дә хукуки мәсьәләләр шулай куела икән. 6 томлык башкортча әдәбият тарихын рус телендә әзерләй башладык. Менә беренче томы әзерләнеп бетеп бара инде. Ул элеккесе әйткәнсә, революциягә тиклем госорды үзесенә ала. Унан һуңгы усурга 2 том бүлергә уйлыйбыз. Бәлки ул үстендә булып китер, зур гына усур, зур әдәбият. Шул вакытта гына әдәбият тарихын яздык, хәзер текстларны бастырып чыгару өчен дә алып барабыз инде, антологиялар. Менә 99 елда башкорт әдәбияты антологиясының беренче томы килеп чыкты. Икенче томын 93 елда ук тапшыргайнык нәшрияткә, әле һаман тудан дип ята әлбәттә. Менә нишләптер нәшриятта
был эшкә һәм тотынып китмәйләр. Безнең бурычларыбыз бик күп. Әле без әдәбиятыбыз тарихының зур бер сидәмен hürüp çıktık diye halk sayıtı gibi. Xadir buna şundan muğlarak urajay alu. Turanda biz xəstərlik kurgati işbet. Xadir biz horizontal yaxtılıqta gana tugul, vertikal tərəndikkälə ötüp. Tiyəki bu problemalarda öyrənu boyunca iş alıp barğati işbet. Birek de buna şol yahattan təvgisi qanaqtardı batıp sığaru. Halkıbıdğa yetkirу. Bizim antologiyalar çıktı. Lakin ular әлі айрым бүртүктәрді генә иң әтәрдәрдің тияки бұл урындарындағы айрым моменттарды сағылдырусы ентықтар. Әбізге сын мағанахында ына шул сығанақтардың популяр батмаларын дәдірілі керек. Халық көңіліне еткерлік, зихінне еткерлік. Бұл бір бұға. Екінші ақтан келесек ғилім үшін ына шул батмалардың академик үлгілерінде бақтар әбізге барлыққа келтірге керек. Олар бик күп, әлі үйренілмеген. Шуға күрә, бұна біз түп бұрыстарыбыздың бірі студенттарға шул дәуір әдәбиеті бойынша ниндедер мәғлумат беріп кіна қалу түгел, ғилми кадрды әзірлеу. Қазір студенттарыбызға текстология негіздерін үйрету. Бұна бұйылдан башлап, шуны башлай береміз. Қазір біз оны оқу планына индіре алдық, шүкір деп әйте алабыз. Қазір үстәуіне қазір мен шуны айталам, Hüt sanatı bizden revolüsyonizmge usurdağı üç formahında folklor, avut dil edebiyatı hem yazma edebiyat üç forma, üç allı kurs formahında biz okutuğa ülgeçtik kadar. Күп мөбайлык әле тәрҗемә ителмәгән. Чөнки менә булар барыһы бул галимдар, укымышлылар, шагырдар, булар барыһы үз телдә камил ижад иткәннәр, гарәпсә, фарсыса, төркисә. Без әле уларның тик төркисә мирастарын гына карыйбыз. Ә уларның тик саф гарәп телендә, саф фарсы телендә ижад иткән әсәрләре ул гомумән дүнләп каралмый дигән үз. Чөнки безнең ул кимәлдә белгечләребез юк һәм уның белән шөгыльләнгән кешеләр юк. Мен 4-нче томды район базаларынан эзләп карадым. Ул шул тиклем тиз таралды. Һәм менә минең үземә лә нитмәй. Менә безнең кабинетта шул томдар җитешмәй. Бая әйткәнчә, ул бындай томдар ул бер буатка бер генә сыга. Анда ла сыгамы ул, юкмы? Һәм китап, гомумән китап ул бер айга, бер елга сыкмай, ул булырга тиеш. Минең уемча, оның бына һәд әйткәнчә, оның күренмәү, яңгырамауы ла шунан. 90 елларда оқып калган студентлар уларды алып калды, ә хәзерге студентка ул юк. Ондай мөмкинлек юк. Хатта китапханаларда ла улар югалып, тузып бүтүп баралар. Менә шундай ни. Иң зур миссиям, зур максатым бурусын үтәне, максатына иреште. Балияттан бая әйткәнемсә, Гайсак сөйләп ысынып та ул үзенә һәйкәл алды. Тотуш бер буын галимдарды тәрбияләде, тотуш бер мәктәп тулырды. Һәм буштан бушка гына түгел, ана ошо мәктәп ниндәй шундай заман өчен шундай ифрат зур эш башкарды. Мен әйтеринем, менә бу 6 томның килеп сыгуы ул безнең культура тарихыбыз өчен зур вакыйга дип, Рәшәкүрдең 20нче буат китабы дигән зур хезмәтендә безнең башкорт әдәбиятының 6 томлыгы 20нче буаттың мөһим китабы дип билдәләнеп үтелде. Һәм ул шулай да ул. Мондай басмалар буатка бер генә тапкыр сыга. Менә 21нче буаттың урталарына ошының яңыртылган басмаһы сыкка только бер 50-60 елдан соң гына менә сыгарга мөмкин. Аның өчен нык әзерлек, эзләнүләр, тулландыру, текстологик эшләр башкара кирәк. Менә шул рәвештә барган хезмәт, әле бу хезмәт асылда кызганча каршы ысынлап әле баһаланып беткәне юк. Хатта менә нигә 6 томлыкка Ватандаш журналы гына дүйем баһа бирде. Безнең Агыйдел журналы, бүтән фәнни журналлар ошо хезмәтне әле баһалай алганнары юк. Каршы Башкорт әдәбияты тарихын язу олы гыйльми мәктәп булды. Ким Әхмәтьянов, Гыйлемдар Рамазанов, Вафа Әхмәдиев, Әнүр Вахитов ку галимдарыбызның
Шулай ук иштең башынан аҙағына саҡлы ҡатнашҡан Илдус Бүләков, Мәҙинә Хәмидуллина кеүек зиялыларыбыҙҙың хеҙмәт батырлығында сағылдыра ул башҡорт әҙәбиәте тарихы.